Yazılı tarixin анда да сөйләп үттек. Мин гомумән Илмира белән таныш түгел идем. Һәм аның иҗатын күп кенә үземнең коллегаларымда күреп, аларга кызыгып, яшерен кызыгып, Илмираның иҗатларын җырларга хыялланып торган мәлдә безнең җыр проектына безне чакырдылар һәм без Илмира белән бер командага эләктек. Һәм шушы командада без мин җырчы, шагыйрь һәм композитор бер җыр иҗат итәргә тиеш идек. Һәм шушы очрашуда Илмира миңа әйтте: "Илүсә, без синең белән таныш, бәлки, ләкин мин сине белмим. Әйдә без синең белән күрешеп, аралашыйк, сөйләшик." Һәм без аның белән матур итеп кафе артында аралашып утырганнан соң, шул кичне Илмира миңа шушы әсәрнең юлларын җибәрде. Һәм мин гомумән сүзсез калдым. Чөнки ул шушы берничә сәгать эчендә мине тыңлап, минем күңелемдәге булган ниндидер уй кичерешләремне сиземләп, шул ук минутта ничәдер юлга сала алды. Әлбәттә, бу җырга, бу шигырьгә бик матур көй салынырга тиешле иде. Без аны бу җырга берничә көй язылды, ләкин алар берсе дә туры килмиләр иде. Без Илмира белән тыңлыйбыз да бер-беребезгә карашабыз. Шуннан соң Илмира әйтә: "Әйдә без синең белән аны Миләүшәгә биреп карыйк әле." Миләүшә белән аларның, Миләүшә Хәйруллина бик яшь, талантлы, өметле композиторбыз һәм Илмира белән аларның иҗат җимешләре бар иде. Мин бик теләп ризалаштым һәм шул ук кичне безгә Миләүшә бик матур көй җибәрә. Һәм без Илмира белән коелып җыладык. Шуннан соң бу инде бу әсәрнең туу моменты булды минемчә. Шуннан соң, әлбәттә, бу әсәрне иҗат итеп, аны матур итеп сәхнәгә чыгару инде бу безнең бурычыбыз. Аллага шөкер, без аны оркестр белән дә чыгыш ясарга тырышабыз, аның аранжировкасын. Һәм әлбәттә, ул андый ярату һәм киң популярлык алмас иде, ул сезнең күңелләрегездә үзенең үлчәткәндә отклик, үзегезнең күңелләрегездә урын тапмаса. Күп кенә минем тыңлаучыларым минем яныма килеп: "Илүсә, бу җыр бит минем турыда", дип миңа килеп әйтәләр. Һәм бу минемчә Илмираның кеше күңеленә үтеп керә торган сүзләр табып, аларны бу әсәрне иҗат итүнең нәтиҗәсе.